Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, бу көн темасы тапшыруы. Студияда Раушния Сибатова. Бүген безнең кунак Мәскәүнең татарлар штабы җитәкчесе Рөстәм Фаиз улы Ямалиев. Хәерле кич. Исәнмесез. Рөстәм Фаизович, әйтеп китегез әле, Мәскәүдә татарлар штабы ничек оеша, ничәнче елларда, һәм сез анда ничәнче елдан эшлисез, һәм аның төп максаты нинди? Безнең штаб ул безнең бар Фикрат Кимҗан Штабеев. Менә сездә Ураманың бар инде дә. Значит, шул үз вакытында уже ул ешма бар я. Ул уже ДЛ-16 бар я уже 90 эшләрдә, 5ләрдә ул аны уже ештырган иде. Менә мин инде Фикрат Кимҗан Штабеев белән без бергә 10 ел Мизелинский районда совхоз гигант, ул чакта Хусаинов безнең Перстә райкомы янда, Гусмановый председатель шул гигант инде, значит, колхозда инде. Шунда эштән соң суббота-воскресенье Фикрат Кимҗан киләләр малайлар белән инде. Мин ул чакта инде әле мәктәптә дә укымадым, но мин инде менә бер 8-10 ел инде Сләү Табеевның Кормакка кигезүче мин булдым инде менә бер. Без анда барадыр идек, алар менә даже шул җыелганда да инде гел эш турында сөйләйләр. Менә гел эш турында сөйләйләр. Ул чакта Мизелинский колхоз безнең бик теге сельский хозяйство буенча инде ул чакта әле Нижнекамский чаллылар әле төзелеш кенә башлаганнар. Шуңар инде менә шуннан безнең дуслык инде безнең элемтәдә бар. Мин 97 елны килеп инде шул Табеевның оешмасына инде шунда молодежный крыло кебек инде шунда мин уже оешма бар инде мин килгәндә. Вот, и без шулар белән инде аралашып инде бергә, значит, чаралар узгара башладык инде. Мин монда эшләгәндә мин бик күп аралаштым. Кичләр бу эштән соң чәй эчәдек, без аның белән урамда йөридек инде. Азат Шаймолович Зейдинов. Менә ул миңа йотко кертеп, менә бу фикерләрне минем иштән чыгарып инде, да? И аның методикасы бар иде. Менә ничек татар телен сакларга, нинди татар яшьләр булырга тиеш, да? Нәрсә белән татар милләт икенче милләттән аерылып тора? И ничек менә 30 елдан, 50 елдан, 100 елдан нәрсә булачак татар милләт белән? Менә шуны без кичләр буе аның белән сөйләшәдек. Менә шуңар мин инде үзем анда килеп, менә шул Азат Шаймовичның методикасын biz инде менә аның белән кулланабыз. Шуның инде национальный безнең татарский национальный эш белән аны күбрәк безнең штаб алып бара башлады инде менә 97 елда. Рөстәм Фаизович, менә бу татарлар штабы Мәскәүдә шундый бер зур оешма, име? Менә бүгенге көндә ул кайда урнашкан, һәм ул менә нәрсә белән шөгыльләнә? Белүемчә, сездә бик күп менә шушындый бер бүлекчәләр бар, шулай бит сез төрле чаралар оештырасыз, бер кайчан да туктап тормыйсыз, эшегез гөрли. Менә бүгенге көндә ул нинди эшләр белән шөгыльләнә? Менә һәм сездә нинди чаралар оештырыла? Ну, бүтін нәрсә бит татар теле турында бездән тора, һәрбер бездән тора. Менә безнең яшьләрдә без инде нигә үзара татарча сөйләшмәйләр? Кавказ халыклары бит сөйләшә татарча. Менә шуңар инде шул менә ничек безнең культураны сакларга, фольклор сакларга, борынгы гадәтләрне сакларга, ничек татар телен безгә сакларга, ничек ул безнең 30 елдан булыр дип билгеләр, без аны һәр кичне аның турында без яшьләр белән сөйләйбез инде, да. И вот без саклар өчен инде ничек сакларга без яраттырга тиеш аны, да? Ничек яраттырырга? Яраттырга без аны тиеш, менә сабантуйлар, концертлар, Камалы театр, значит, китаплар, чыгышлар, интернетта инде менә күп жакта бергәләп шундый эш алып барырга инде, да, и алып барырга. И сакларга менә шул алар белән кирәк сөйләшергә. Безнең инде теләк инде Мәскәүдә ул татар телен бетермәскә. Зур мегаполиста бит инде менә Мәскәүдә татарлар күп булса да, зур мегаполиста татар телен саклап калу бик авыр. Менә анда штабка йөрүче яшьләр, бәлки үзара гаилә коручылар да бардыр. Матур татар гаиләләре бармы? Яшьләр татарча сөйләшәме? Менә без очрашабыз, утырабыз. Только татарча сөйләшәйек дип максат куябыз. Bir жарты сәгатьтән, 40 минуттан оныта урыс сүзләрен кыстыра, опять бик алай килеп чыкмай безнең. Ну, татар җырларын бик жаратып без җырлайбыз инде.
Да. Вот. Шуңар безнең бит Мәскәүдә икенче обстановка. Анда бит Татарстанда күбек түгел. Менә анда күп татар безнең, татар да, во-первых, православие. Алар уже мусульман түгел. Аларның, значит, күпсе вообще татар телен белмей. Татарлар. Но күп безнең иң шул ассимиляция безнең күп, значит, котышкан никяхлар менә семьяларда или берсе генә татар. Безнең бар, значит, без аллагылар оештырабыз инде. Менә бик кызык аллагы безнең берничә оештырды. Ул какой-то шундый бик кызык форматта безнең землякны без чакырабыз, значит, Илхам Хисматуллин. Менә ул безнең Мәскәү яшьләрен инде шундый кызык аллагы оештырды. Менә безнең бөтен мероприятиелар бар безнең каналда YouTube штаб татар. Менә анда Илхам Хисматуллинның концертлары, безнең аллагылар барсы да инде. Менә карагыз шунда сезнең уже фикерләр туыр менә шуларны карагач сезнең. Рустам Фаизович, Түбән Камага сез нинди максат белән кайттыгыз һәм сезне бу шәһәр белән нәрсә бәйли? Ну, мин, во-первых, монда инде күп тордым, да. Минем монда әти, значит, минем әни исән. Менә мин әни белән очрашырга инде, и шуңар минем бакча монда бар, күл буенда инде, вот шуңар инде без монда мин киләмен дә. Без инде күптән аралашабыз Нижнекамский конгресс белән, и Казанда да аралашабыз, монда да килеп инде. Мондагы яшьләр, менә, значит, безгә киләләр безнең мероприятиеларга бер 3 ел инде. Да, Мәскәүгә килеп, алар анда фикерләр алышып, Нижнекамский яшьләре безгә килә. Менә сезнең фикерегезчә, хәзерге заман яшьләрен телне онытмаска ничек өндәргә була, һәм менә нинди юллар кулланырга була? Менә сезнең фикерегезчә инде, һәм менә сез гаиләгездә, мәсәлән, телне ничек саклыйсыз? Шул Зейдинов нине инде Азат Шаймуловичның идеологиясын инде менә алар белән сөйләшергә кирәк. Менә алар татар телен белмәсә дә, менә алар белән сөйләшергә. Менә аларның бала туды. Ул баланың теле ачларга татарча тиеш. Әкиятләр белән, ниләр белән, менә күп әтияни курка, аларның акцент булыр дип, да. Бернинди акцент булмай, значит, менә безнеңчә татар җегетләр, кызлар, алар урыс телен урыслардан яхшырак белергә тиеш. Англичаниннан яхшырак белергә тиеш. А татар телен бик яхшы белергә тиеп, укып, значит, тарихларын белеп шулай иттереп, да. Үзегезнең гаиләгездә ничек саклыйсыз? Яисә сезнең балаларыгыз сөйләшәме, аңлыймы? Безнең минем 3 бала бар инде, менә шул, значит, зурлары әле безнең Нижнекамскийда тудылар инде. Вот, а бәләкәй безнең Мәскәүдә туып инде, бик авыр аның белән, значит, ул бик авырдан сөйләшә. Без аны инде концертларга алып барабыз, театрга алып барабыз. Менә дуслар килгәч, без татарча сөйләшәбез. Бала оңнарга тиеш, что татар теле концертта да бар, куллана, театрда да бар, и дуслар арасында да бар дип инде. Ну, на бик авырдан бара инде, значит, аның белән сапожник без сапог инде, тоже аңар сөйләшәбез, и менә безнең Нижнекамскийга килү бер максат. Ул әбиләр белән, туганнар белән, наруш без әйтәбез, урысча эндәшмә дип инде, татарча сөйләшсен дип инде, пока кемнең әле әбиләр исән, кемнең авылда туганнары исән, ул да бер безнең, значит, менә татарча сөйләшергә бер тәрбия методы. Рустам абый, белүемчә, күптән түгел генә менә Фикърәт Табиевка багышланган китап та чыккан. Бу нинди китап, моның турында бер-ике сүз әйтеп китегез әле. Ну, бу былтыр чыкты китап, без моның зур презентация жасадык, берничә тапкыр инде Казанда. Без Фикърәт Акмезҗановның топтык кешеләрен бер бүлмәдә тора торган. Комсомолда бергә эшләй торган инде. Вот. Бу китап, ул менә аның дуслары сөйләделәр, ничек танышканнар, ничек вакыт уздырганнар, нинди ул кеше булган. Шуңар бу автобиографический түгел, бу хәзер инде бик күп кеше үпкәләде инде безгә, нигә безне китапка кертмәдегез дип, да. Без хәзер икенче китапта әзерләйбез инде, вообще личность Табеева, да, менә 19 елда, 20 елда, да, бу Татарстанда шундый менә әкияттәге кебек эшләп, да, менә әкият бит бу.
Менә нинди заводлар, нинди шәһәрләр төзү, шуңар ул личность до конца ул как-то без аны не изучено, да? Рөстәм Фаизович, кызыклы әңгәмә өчен сезгә бик зур рәхмәт. Түбән Камага кайткач, безгә тагын кунакка килегез. Ярар. Ну, менә минем әйтәсе килә инде безнең быел ел шундый, безнең 100 ел Татарстан, да, менә без күп чаралар шуңар багышладык. Без шул ТССР 100 еллыкка 100 зур чара үткәрәбез Мәскәүдә инде, да. Вот. И аннан соң инде быел инде шул менә халык саны, да, перепись. Шуңар әйдәле барыбыз да, без һәрберебез менә гаилә, күршеләр, туганнар, барыбызлар белән сөйләшәйек, православный татарлар монда, мишәрләр, безнең бер халык без. Biz barımızda bir халык. Шуңар инде менә бу эшне алып бара башлайык, и безнең бер татарды да югалтырга тиеш түгел без. И безнең менә совместный браки булса, ни булса, барбыр алар белән сөйләшергә кирәк. Менә без бит татар булып язылырга кирәк. Менә безнең YouTube'та бу темага бик күп кинолар төшергә инде. Менә карагыз YouTube'та каналда безнең, значит, бу перепись турында инде, значит, столетие турында шундый без кинолар күп төшердек. Аннан соң инде минем монда инде теләк, менә без Нижнекамский хоккей безгә килә. Без шул Нижнекамский хоккейда бөтен студентлар Нижнекамскийның җыелабыз инде шунда, да. Менә шунда быел тагын күп Нижнекамскийдан студентлар Мәскәүгә институтларга керә. Да? Шуларга инде менә туганнар булса Мәскәүдә, дусларыгыз, племянниклар булса, безгә җибәрегез аларны. Хөрмәтле тамашачылар, бу көн темасы тапшыруы иде. Студиябызда кунакта Мәскәүнең татарлар штабы җитәкчесе Рөстәм Фаиз улы Ямалиев булды.